Дәвам итәбез. Ан Абдиллах ибн Масуд قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سباب المسلم أخاه فسوق. Абдуллах ибн Масуд хәбәр итә, бер вакыт Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, мөселман кардәшеңне сүгү ул фасиклык. Фасиклык, ягъни пычрак гамәлләрдән булып тора, начар гамәлләрдән булып тора. Ва киталуху куфрун һәм аның белән сугышу кеферлек. Ва хурмату малихи ка хурмати дәмихи. Һәм мөселман кардәшеңнең малы аның канына тиң. Мөселман кардәшеңнең малы аның канына тиң. Ягъни ничек аның каны сиңа тыелган, шулай ук аның малы дагын сиңа тыелган. Бу хәдис мөселман кардәшенең хакларын бозудан тыя. Ягъни аны сүгү ул фасиклык. Аның белән сугышу ул көферлек. Хаксызга аның малын алу ул тыелган, ничек аның каны тыелган сыман. Ничек аның канын түгәргә сиңа тыелган, шулай ук аның малын да алу сиңа тыелган.